Кешкі 9-нчы ярты эфирда Татарстан хабарлары программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал, хәерле кич, хәзер булачак темалар турында. Санкт-Петербургта узган халыкара икътисади форумнан нинди максатлар һәм бурычлар белән кайттылар. Алардан инде передовой лучший практикалар бар. Бездә нәрсә бар? Менә тагын бер мәртәбә алар белән утырып сөйләшеп, үзебезнең республикада инде тормышка ашыру безнең өчен бик беренче планда тора. Беренче нәтиҗәләр һәм алдагы бурычлар турында Илдар Сафиуллин. Яршалада Мәләкәс елгасын чистарту эшләре башланган. Быелга каралган күләм километр ярым араны тирәнәйтү һәм яр буендагы агачларны алып бетерү. Моның белән кем шөгыльләнә? Акциядә Гөлнара Миңнеханова да катнашты. Хәтер китаплары, һәйкәлләр, туган якны өйрәнү эшләре. Беренчедән авыл тарихын өйрәнү, икенче милләтне таныту. Икенче бөтен дөнья сугышында катнашкан якташларыбызның исемнәрен халыкка кайтару өчен тагын ниләр эшләнә? Бу хакта тулырак Рания Абдрахманова. Ташламалы ипотека ставкасын мөмкин булганча тиз арада киметергә, халыкны аварияле торактан күчерү эшен тизләтергә, торак һәм шәһәр мөхите илкүләм программасын 2030 елга кадәр озайтырга. Шундый бурыч һәм йөкләмәләрне бүген Владимир Путин куйды. Аның җитәкчелегендә Россия Дәүләт Советының президиум утырышы узды. Видеоконференция режимында 2030 елга кадәр төзелеш һәм торак коммуналь хуҗалык тармагы үсеше турында сөйләштеләр. Анда видео элемтәве Татарстан президенты, комиссия рәисе Рөстәм Миңнеханов катнашып чыгыш ясады. С учетом заложенных в этом стратегическом документе подходов следует продлить до 2030 года действие национального проекта «Жилье и городская среда». Одно из ключевых базовых направлений предстоящей работы – это повышение доступности жилья. Бу мәсьәлә һәр вакыт игътибар үзәгендә ди Владимир Путин. Сораштыру күрсәткәнчә, илдә яшәүчеләрнең 65% торак шартларын яхшыртырга тели. Узган ел 4 миллионнан артык гаилә яңа фатирга күчкән. Бу күрсәткечләрдә ташламалы ипотека кредиты программаларының да өлеше бар ди президент. На только что прошедшем, как я уже упоминал, экономическом форуме в Петербурге, я просил правительство рассмотреть вопрос о снижении ставки льготных ипотечных кредитов от 9 до 7%, как вы знаете. И прошу правительство совместно с Банком России, с нашим банковским сообществом в целом, строительной отраслью максимально эффективно и быстро реализовать эту меру. Һәр кеше дә фатир яки йорт сатып ала алмый, шуңа күрә төбәкләрдә наимга бирелә торган торак төзелешен активлаштырырга кирәк диде ул. Аварияле торактан күчерү эшен тизләтү бурычы куелды. Тагын бер йөкләмә моңа кадәр төзелеше туктап калган объектларны 2 ел эчендә төзеп бетерергә һәм төзелеш базарында үзебезнең җитештерүчеләр өлешен 95%-ка җиткерергә. Значительно вырос объем выделяемых под стройку земельных участков. Однако в среднем на принятие градостроительного решения все еще может уходить до 2 лет. А нам всегда, и особенно сейчас, нужно ценить такой ресурс, как время, чтобы деньги и государство, строительный бизнес быстрее вкладывались в дело. Торак коммуналь хуҗалык тармагын яңарту проблемасы катлаулы кала, инженер шелтәрләренең 40% искергән. Тармакның модернизацияләү программасын эшләтеп җибәрергә тәкъдим иттеләр. Без торак коммуналь хуҗалык тармагында аварияләрне 2 тапкырга киметәчәкбез. 260 мең чакрым озынлыктагы шелтәрләр алыштырылачак. Нәтиҗәдә югалтуларны киметәбез, аварияләр әзрәк булачак. Бу эшнең нәтиҗәсен барлык яшәүчеләр дә күрәчәк. Ел сайын илдә 3% шелтәрләр искерсә, 2% яңартыла. Коммуналь хуҗалыкны тәртипкә китерү өчен генә 4,5 триллион сум кирәк. Россия Дәүләт Советының төзелеш торак коммуналь хуҗалык шәһәр мөхите юнәлеше буенча комиссия рәисе Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов утырышта шулай ук бу мәсьәлә буенча үз тәкъдимнәрен җиткерде. Необходимо провести детальную инвентаризацию существующей коммунальной инфраструктуры. Утвердить конкретные объекты, сроки и объемы работ, чтобы население понимало, где и когда будет проведен ремонт. Учитывая высокую капиталоемкость программы, просили увеличить, вы сказали, 5 лет. Вот эту программу сделать десятилетней, и на первые годы выделить не менее 150 миллиардов, в последующие годы не менее 300 миллиардов рублей в год. Рөстәм Миңнеханов авыл җирендә су белән тәэмин итү мәсьәләсен дә күтәрде. Предлагаем для обеспечения сельского населения качественной водой проводить централизованно техническую воду с локальными точками очистки или же
устраивать локальные точки весь формирования централизованного водоснабжения. Рустам Миңнеханов капиталь ремонт йортларда газ шартлау очракларын булдырмау өчен күрелергә тиешле чаралар буенча тәкъдимнәрен дә әйтте. Важный вопрос – помощь гражданину, собственнику квартиры, контроль и качество оказания жилищных услуг. Для этого считаем необходимым расширить полномочия государственного жилищного надзора, установить контроль за деятельностью региональных операторов, подрядных организаций, владельцев спецсчетов, в том числе за накоплением средств. Кроме того, нужно ввести контроль над управляющими организациями за проведением текущего ремонта. Сегодня управляющие компании могут не полностью расходовать средства, предусмотренные на его проведение. Рустам Нургалиевич сейчас выступал не как даже президент Татарстана, а как председатель комиссии Госсовета по направлению строительства и жилищно-коммунальное хозяйство, городская среда, то есть, по сути, от имени всего губернаторского корпуса страны. Много было сделано конкретных предложений. 2030 елга кадәр Россиянең төзелеш һәм коммуналь хуҗалык тармагын үстерү стратегиясе өчен 160 триллион сум кирәк булачак. Гөлназ Сайфетдинова, Яңа гасыр каналы. Бүгінгі кеңешмәдә яңгыраган карарларның кайберләре узган атнада Санкт-Петербургта узган икътисади форумда тәкъдим буларак кына җиткерелгән иде. Хәзер инде тормышка ашырыла башлый. Татарстан өчен ул аеруча нәтиҗәле булган күп санлы документлар имзалана, сөйләшәләр, килешәләр. Бүген беренче нәтиҗәсе турында Татарстан хөкүмәтендә дә сөйләделәр. Безнең республика монда иң зур стен кына тәкъдим итеп калмый. Татарстанны Владимир Путин 3 тапкыр телгә ала. Республика инвестицияләр җәлеп итү буенча беренче өчлеккә керә. Татарстан делегациясе форумнан тагын нинди яңалыклар белән кайткан соң бу хакта Илдар Софиуллин. Санкт-Петербургта узган форум безнең өчен бик мөһим булды. Санкт-Петербургта узган халыкара икътисади форум юбилей елы булганга гына түгел, гомумән быелгы шартларда аеруча зур әһәмияткә ия ди Татарстанның икътисад министры Мидхәт Шаһиәхмәтов. Форумда 131 илдән 14 мең катнашчы җыелган иде. Зур чарада Татарстан мөмкинлекләре тәкъдим ителде. Республика вәкилләре 200 очрашуда катнашкан, 30дан артык килешү төзелгән. Иннополис белән генә 7 килешү имзалаганнар. Ясалма интеллект булдырып, белгечләр әзерләү һәм башкалар. Иннополис буенча бик күп безнең инде анда төзелешләр булды, сөйләшүләр. Без очраштык тагын да крупный бизнес представительләре белән, алар белән сөйләшеп инде тоже республикага ничек инвесторлар кертеп монда нинди әйберләр, нинди эшләр бездә монда тагын алдагы көндә безне көтә. Менә шул бөтен ана теге бер көндә генә, бер минутта гына бөтен әйберләрне сөйләп бетереп булмый инде. Безнең өчен бик мөһим булды быел. Быелгы форумның үзенчәлеге IT-паркка зур игътибар бирелде. Казан IT-парк белән 3 килешү имзаланган. Формирование подходов. Чит илләр безнең белән хезмәттәшлек итәргә тели. Монда төрле тармакларны атырга була. Уртак проектлар, эшләнмәләр күп. Россия төбәкләрендәге инвестицияләр җәлеп итү мөхите буенча рейтингда тәкъдим ителәр. 60тан артык күрсәткеч буенча нәтиҗә ясыйлар. Татарстан монда лидерлар рәтендә. Без коллега белән тоже бергә очрашып, аларда нинди передовой лучший практикалар бар, бездә нәрсә бар, менә тагын бер мәртәбә алар белән утырып сөйләшеп, шул әйберләрне үзебезнең республикада инде тормышка ашыру безнең өчен бик беренче планда тора. Санкт-Петербургта узган халыкара икътисади форум кысаларында 70тән артык очрашуда авиация буенча фикер алыштылар. Бүгенге шартларда төп бурычларның берсе эшмәкәрләргә ярдәм итү. Хөкүмәт йортында әйтүләренчә, күзәтчелек органнары һәм башкалар бизнеска камачаларга түгел, булышырга тиеш. Без эшмәкәр янына киләбез икән, анда штраф яки салым бирү ул безнең өчен, контроль органнары өчен ул төп максат түгел. Менә аларның сакланган дигән эшен аны саклау ничек барлыкка китерү. Менә инде ул аларның иң зур максат дип уйлыйбыз. Татарстанның авыл хуҗалыгы министрлыгы федераль аккредитация хезмәте белән килешү имзалый. Нәтиҗәдә республика сертификатлы хәләл продукция җитештерү буенча тулы куәткә эшли ала. Шулай ук Химрат индустриаль паркы өчен сәнәгать ипотекасы турында фикер алыштылар. Моннан тыш илнең күп кенә төбәкләрендәге эшмәкәрләр үз проектларын Татарстанга күчерергә омтыла. Тиздән алар республикага килеп эш мәйданнарын карыячак. Есть и от компании заинтересованность. Сентябрьдә Казанда Digital Week чарасы узачак. Ул күпләрдә кызыксыну уята. Без киләсе елда Казан саммиты кысаларында Россия-Абхазия икътисади форумын уздырырга планлаштырабыз. На следующий год на Казан саммит мы планируем провести экономический форум Россия-Абхазия. Форумда кабул ителгән карар нигезендә Казанда һөнәри осталык буенча төзүчеләр арасында чемпионат узачак. Анда 23 илдән катнашучылар килер дип көтелә. Международный чемпионат
бик зур нәрсә, ул Татарстанның шул мировой рынокта караганда аның рейтингын күтәрергә тиеш. Безнең предприятиеләр, крупныйлар, среднйлар, мелкалар барысында катнашачаклар. Шуңа күрә монда һәркем үзенең һөнәрен күрсәтергә тиеш. Нинди ул нинди уровеньга алар җиткәннәр барысы безнең чагыштырганда. Санкт-Петербургта узган халыкара икътисади форумда тарихка кирип калган вакыйгаларның берсе ул Казанны киләчәк уеннары узарга тиешле шәһәр дип игълан итү. Беренче тапкыр оештырылучы әлеге ярыш 2024 елның февраль аена билгеләнгән. Анда катнашчылар спортның 15 төрендә җиңүчеләрне ачыклаячак. Әйтик, иң башта алар хоккей, баскетбол, картинг кебек төрләрдә җиңүчеләрне ачыклый. Аннан соң компьютер уеннары, робот техникасында да көй сынашырга тиеш. Инде узу урнайтып Казанны сайлау бердә очраклыгына түгел, чөнки монда объектлар инде төзелгән, оештыру тәҗрибәсе бик зур һәм иң мөһиме спортчыларны һәм кунакларны кабул итү теләге дә бик көчле. Это совершенно новый, принципиально новый спортивный продукт. Бу бөтенләй яңа дәрәҗә оештыру буенча сөйләшүләр дәвам итә. Спорттан тыш бик мавыктыргыч мәдәни программада булачак. Ярыш программасы 10 көнгә исәпләнгән. Киләчәк уеннары Акбарс Арена, Иннополис, Яңа IT-парк, Универсиада авылында да узар дип көтелә. Илдар Сафиуллин, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы. Ярчалыда шәһәр халкы еллар буе көткән экологик проектка алындылар биредә. Мәләкәс елгасын чистартачаклары су түбендә хәзер 1 метрга кадәр тирәнлектә ләм җыелган, тирә-ягын камыш баскан. Елганы экология илкүләм проектына караган махсус программа буенча тәртипкә китерәчәкләр. 400 мең тоннага кадәр күләмдә ләм чыгарга уйлыйлар. Биогумус үсемлекләрне тукландыру өчен тотылачак, металлны эшкәртәчәкләр, башка калдыклар утилләштереләчәк. Нәтиҗәдә суы чистарачак. Эшнең ничек башлануын бүген Гөлнара Миннеханова да күреп кайтты. Ярны камыш һәм куаклардан чистарталар. Шунда ук махсус техника санаулы секундлар эчендә ботакларны пышкы чүбенә әйләндерә. Иртәгәдән кирип итәбез су эчендә камышларны кисәргә. И бүгенге көндә шул ук әзерлек эшләр бар, аларны ташыр өчен понтоннарны куярга урын әзерлибез. Быелга каралган күләм километр ярым араны тирәнәйтү һәм яр буенда агачларны алып бетерү. Елга төбеннән чыгарылган ләмне махсус капчыкларга, геотопларга урнаштырачаклар. Капчыктагы су агып чыккач, калдыклары төбендә җыела. Аны киптергәч, басуларга ашламайтып кулланачаклар. Елга үзенең чистарту 2 этапка бүленгән, барлыгы 4 километрдан артык аралыкта эш алып барылачак. Мәләкәсне федераль проект кысаларында чистарталар. В ходе проведения исследований Тикшерүләр үткәргәннән соң елга төбендә 1 метрга кадәр ләм барлыгы ачыкланды. Бу үз чиратында әйләнә тирәгә тискәре йогынты ясый. Это очень негативно сказывалось на самом состоянии водного объекта, на окружающей биосистеме. 2019 елдан башлап Татарстанга экология илкүләм проекты буенча якынча 13 миллиард ярым сум акча бүлеп бирелгән. Быел беренче этап кысаларында 73 миллионнан артык акча тотыла. Икенче этапның да проекты әзер. Ул 3 километрдан артык территорияны үз иченә ала. Бу участокта эшләр якынча 310 миллион сум белән бәяләнә. Значение имеет она огромное, потому что Бу эшләр бик әһәмиятле. Әлеге елга Ярчаллының үзәгендә диярлек урнашкан. Бирегә көн саен шәһәр халкы ял итәргә килә. Әлбәттә, 40 ел эчендә барлыкка килгән ләмне чистартканнан соң биредә экология ягыннан да үзгәрешләр булыр дип көтелә. даст хороший результат в эстетическом смысле, даст хороший результат в экологическом смысле. Эшләр тәмамлангач, Мәләкәс елгасының суы чистарачак, балыклар күбәер дип өметләнәләр. Ярчалыдан Гөлнара Миннеханова, Александр Лихачев, Яңа гасыр каналы. Бу районының Степановка авылы халкы җирле паркның караучысыз калганы өчен борчыла. Су сибүче булмагач, чыршылар кырый, чабылмаган печән койма биеклегенә җитте диyorlar. Әлеге ял урынын берничә ел элек ачкан булалар. Монда Бөек Ватан сугышында һәлак булучылар истәлегенә һәйкәл дә бар. Әлеге участокны авыл советына Валерий Синчугов биргән. Ул монда яшеллеккә күмелгән ял урыны булыр дип өметләнгән. Тик ни өчен паркка әлегә игътибар җитми соң? Хәбәрчебез Буада булып кайтты. Вот этот парк, село Степановка. Валерий Синчугов Степановка авылында үзе башлап йөреп булдырган җиңү паркы белән таныштыра. Бу урынданың ата-анасының нигезе була. Бөек Ватан сугышы каһарманнары истәлегенә парк төзетү өчен ул бу җирне район карамагына бушлай биргән. Нәтиҗәдә Татарстанның авыл хуҗалыгы министрлыгы программасы буенча 2020 елда монда парк төзегәннәр.
В середине декабря 2020 года подрядчик посадил голубые восточные ели 30. 2020 елның декабрендә монда 30 төп зәңгәр шыршы утырттылар, ләкин алар үсеп китмәде. Быел яз корыган шыршыларны яңаларын алыштырдылар. Хәзер дә барысы да күркәләнмәде. Кабул итеп алганнар икән, авыл җирлеге идарәсе су сибеп карап торырга тиеш. Тик ул эшләнми. Бу паркны районның ПМК-5 оешмасы төзегән, шыршыларында алар утырткан, корыган агачларны яңаларына алыштырачаклармы? Без бу сорау белән аларга телефон аша мөрәҗәгать иттек. Дүртесе кырган дип, икесе кырган, икесенең аның аскиятта китә торганы бар. Мин анда ровно бер 4 көн тому назад булдым. Удобрение сееп кайттык без аларга, нинди витаминный кирәк удобрение. Бөтенсенә, икесе специалист белән барган идем, икесе китер диде ул. Хәзер юлка утыртуның период бесполезный, аны шул сентябрь, ахыры октябрь башында алыштырабыз без. Они для красоты очень декоративны. Бу Валерийның үз бакчасы, ул ел әйләнәсе ямь-яшел, әтисе урманчы булган, шуңа агачлар үстерү, аларны тәрбияләүнең нечкәлекләрен белә ул. Но здесь 5 брусков прикручено к уголку. На них позорно сидеть. Валерий паркны тагын да уңайлату яклый, җайлырак утыргычлар куеп, язудагы хаталарын да төзәтсеннәр иде ди. Я засомневался, проверил через интернет, поговорил с учительницей русского языка, да. В одном слове 2 ошибки. Күргәнебезчә, менә бу шыршы корыган, ул үсеп китә алмаса да, аның каравы шүп үләннәре 2 метрга якын булып кытырып үскәннәр. Гомумән, әлеге паркта пешән инде рәхәтләнеп шабырга мөмкин. Күргәнебезчә, ул тиздән. Степановка авылында 143 кеше яши, җәен 200-гә җитә. Монда мәктәптә, балалар бакчаларда, башка оешмаларда юк. Мондый эшләргә кеше табып булмый ди авыл җирлеге башлыгы. Вот общественные рабочие, никто не соглашается. Вроде бы зарплата 16 тысяч. Җәмәгать урыннарын тәртиптә тоту өчен бер кешегә эш урыны бар, 16 000 хезмәт хакы. Килүче, эшләргә теләк белдерүче юк. Пешән шаптыру өчен дә кеше эзләргә, кемгәдер ялынырга кирәк. Без бу паркны тәртипкә китерәбез әлбәттә. Узган ел кыры булды бит, шыршылар шуңа кырыды. Паркта тәртип булмаганга авыл халкы да борчыла. На балансе сельского поселения, значит, какие-то люди должны это поливать. Авыл җирлеге карамагында булгач, карап су сибеп торсалар, андый хәл булмас та иде. Как говорится, это же память. Это же наш у меня у жены там дедушка. Бу бит хәтер урыны, анда минем хатынымның бабасының исеме дә язылган. Паркка ачылгач бик куанган идек. Апрель аенда 1-2 мәртәбә су сипкәннәрен күрдем. Аннары юк. Когда этот парк создали, они все радовались. Безнең иҗат төркеменең Степановка кайтуы файдага булды. Парктагы пешәнне чабарга теләк белдерүче дә табылган. Көзгә яңа куаклар да утыртырга планлаштыралар. Бу районнан Илдар Сафиуллин, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Лаиш районында туристлык үзәген булдыру өчен 25 миллиард сум акча тотылачак. 311 гектар майдандагы җирнең якынча проекттан Россиянең туристлык корпорациясе директорлар советына тәкъдим итәчәкләр. Бу хакта бүген компаниянең генераль директоры урынбасары Денис Сикачев хәбәр итте. Исегезгә төшерәбез, быелның мартында дәүләт корпорациясе һәм Татарстан арасында килешү төзелде. Аның нигезендә республика туристлык тормаган комплекслы үстерү өчен территорияләр тәкъдим итте. В апреле мы приехали большой делегацией, рассмотрели все участки. Апрель айында без монда зур делегация белән килдек һәм тәкъдим ителгән урыннардан Лаиш районындагы 311 гектар мәйдан биләгән җирне сайлап алдык. Ул елга буенда аэропорттан да, Казаннан да ерак түгел. Башкаладан нибары 2 сәгатьлек юл. Истәлекле урыннар да күп. Такого чудесного водохранилища, недалеко от аэропорта, недалеко от Казани. Огромное количество достопримечательностей. 2027 елда Лаишта заманча курорт барлыкка килергә тиеш. Монда берничә кунакхана, спорт белән шөгыльләнү, актив ял итү урыннары, рестораннар һәм яхта үзәге дә булачак. Төзелеш киләсе елда башланыр дип планлаштыралар. Исегезгә төшерәбез. Лаиш Россиядәге туристлык буенча зур үсеш мөмкинлеге булган 19 объект исемлегенә керде. Аларны илнең туризм РФ дәүләт корпорациясе белән бергә финанслаячаклар. Очень важно, что здесь мы можем, используя большое количество государственных программ, Без бу очракта дәүләт программасыннан файдаланып, әлеге объект үсешенә зур игътибар юнәлтә алабыз. Бу халыкның яраткан урыны булачак. Хәзерге анда туризм инфраструктурасы әле үсештә түгел, кызыксыну бар. Бу проектны тормышка ашырырга күп кенә инвесторлар кушылыр дип уйлыйм. Интерес и по вопросам большой, и уверен, что в этот проект присоединится большое количество потенциальных инвесторов. Россия югары уку йортларына кабул итү компаниясе сайтларына хакерлар һөҗүменнән башланып китте. КФУ, КХТИ һәм Казан дәүләт медицина университеты аларда ничек саклана микән соң? Реальное время интернет газетасының бүгенге саныннан укый аласыз.
Татарстан президенты хакимияте җитәкчесе Әзгат Сафаров бүген республиканың чит илдәге һәм илнең төрле төбәкләрендәге вәкилләре белән киңәшмә үткәрде. Татарстанның чит илләрдә 16, Россия төбәкләрендә 8 вәкиллеге эшли. Әзгат Сафаров аларның җитәкчеләрен яңа сәнәгать һәм сәүдә министры Олег Коробченко белән таныштырды. Беренче ярты еллыкта Казакстан, Төркмәнстан, Үзбәкстан, Төркия белән элемтәләрне кылган чит илләр һәм ил төбәкләре белән эшләгәндә пандемия китереп чыгарган кыенлыкларны уздык, әмма хәзер санкция шартларында эшләргә туры килә диде ул. Шуңа күрә вәкиллекләр алдында яңа бурычлар да тора. Кризис проблемалар китереп чыгара, әмма икенче якта мөмкинлекләр дә ачыла. Хәзерге шартларда тышкы икътисади эшчәнлекне оештыру буенча сездән дә тәкъдимнәр көтәбез. Безнең илдә Бөек Ватан сугышы башланган көне Татарстаннан фронтка 700 мең кеше китә, яртысыннан артык әйләнеп кайтмый. Меңләгән кеше җиңү көнен якынайту өчен тылда хезмәт куйган. Татарстан башкаласы хезмәт батырлыгы даны шәһәре исемен йөртә. Андый калалар безнең илдә 20, Россиянең Үзәк банкы 4 шәһәрнең сурәтен тәнкә акчаларга төшергән. Казанныкы 1 миллион данәдә әйләнешкә чыккан. Бүген аларны Казан Кремлендәге Бөек Ватан сугышы музей мемориалында фотокүргәзмәдә тәкъдим итәләр. Монда истәлекле 12 тәнкәнең зурайтылган фотоларда урын алган, Мәскәүне саклап калу өчен барган бәрелешләр, Курск дугасындагы сугыш, Ленинград камалышыннан азат итү күренешләре. Казань в годы войны была. Казан сугыш елларында Кызыл армияның тылдагы иң мөһим үзәкләренең берсе булган. Шәһәр халкы сәнәгать предприятиеләренең үзеклексез эшен тәэмин итә. Бу тәнкә нәкъ менә тыл хезмәтчәннәренә тылдан торып бөек җиңүгә өлеш кертүчеләр истәлегенә багышлана. Эта монета посвящена именно труженикам тыла, тем, кто ковал победу в тылу. Батыр якташларыбыз турында хатирәләрне төрле яклап сакларга кирәк. Бөтен дөнья татар конгрессында узган түгәрәк өстәлдә бүген шул хакта сөйләштеләр. Анда туган якны өйрәнүчеләр, җәмәгать эшлеклеләре Бөек Ватан сугышында катнашкан якташларны искә ала. Хәбәрсез югалганнар турында мәгълүматларны ничек табарга, yetkәрләрне кемнәр эзли, татарлар бөек җиңүгә үзеннән нинди өлеш керткән. Булар хакында тулырак Рания Абдрахманова. Туышым белән мен Дайшайны Япончина авылыннан. Фәргат Әхмәтшин гомер буе туган ягы тарихы белән кызыксына. Аның авылы узган гасырның 50нче елларында су саклагыч төзегәндә юкка чыга. Аның белән бергә Бөек Ватан сугышында катнашкан авылдашлары турында истәлекләрдә. Рәсми мәгълүматларда сугышта катнашкан авылдашлары саны азрак ди. Менә 70-80 кеше артык. Менә Бөек Ватан сугышында юкка чыккан алар исәнлектә юк менә. Мине так возмутило менә шул. Шунда тәгәдәй. Мен теге кызыксынмагачты уйламаган идем. Бу хакта туган якны өйрәнүче без Кубратхан оныклары китабында да язган. Басманы бүген Бөтен дөнья татар конгрессында узган түгәрәк өстәлдә тәкъдим итте. Биредә галимнәр һәм җәмәгать эшлеклеләре Бөек Ватан сугышында җиңүгә татарларның керткән өлеше турында сөйләштеләр. Тәэминә Биктимирова фронттагы һәм тылдагы хатын-кызлар батырлыгына басым ясый. Алар ничек эшләделәр икән, эшләүне әйтмим, ничек чыдадылар икән. Менә әле генә килә, хатын-кызларга наряд дип әйтәләр, наряд килгән. Ул әнә Казан каймысына хәзер чукып рәхәтләнеп шунда окоп казырга чыгып китәргә тиеш. Шуннан бары татар кызлары гына Владимир өлкәләреннән алып Нижний Тагилга кадәр бары татар кызлары гына торып чыгарганнар. Фронтның алгы сызыкларында да татарлар күп булган. Аларның кайсылары туган якларына кире әйләнеп кайта, кайсылары юк. Хәлак булганнарның каберләрен сугыш бетеп 77 ел узса да һаман эзлиләр. Ленинград, Калуга өлкәләрендә эшләр башкарылган. Инде 100 меңләп хәбәрсез югалган якташыбыз турында мәгълүмат табыла. Все считали, что сведений этих нет. Хәбәрсез югалганнар турындагы мәгълүмат 1945 елда ук билгеле булган. Алар архивларда сер итеп сакланган. Хәзер фронтта әсирлектә хәлак булганнар турында мәгълүмат Память народа сайтында бастырыла. Аларны чит төбәкләрдәге татарлар белән бергә эзлиләр. Мариэлдан 30 меңгә якын кеше хәбәрсез югалган. Без Бөек Ватан сугышында хәбәрсез югалган булып саналган якташларыбызның исемлеген ачыклыйбыз һәм туганнары белән очрашуларда аларга документларның күчермәләрен, кагазларның копияларын тапшырабыз. Туган авылы турында китап язучымы ул Бөек Ватан сугышында хәбәрсез югалганнарны эзләүчеме? Эшебезнең асылы бер ди галимнәр. Батыр милләттәшләребез турындагы хатирәләрне мәңгеләштерү, татарларны дөньяга таныту. Biz менә үзебез дә татарлар бер-беребезне белеп бетмибез. Башка милләтләр безнең шәхесләр аркылы таный. Муса Җәлил. Кайсы вакытта менә Свердлов өлкәсендә булганда, Свердловта Җәлилгә һәйкәл куйганда, миңа әйтәләр, разве он татарин? Ул казак түгелме ди. Менә шулай әйтеп,
Симбикәнде менә хәзер һәйкәл куйдык, ул бит тоже зур нәрсә. Икенче бөтен дөнья сугышында катнашучы якташларыбыз турындагы хатирәләрне саклауның тагын бер юлы хәбәрсез югалганнарның үлгәнлеген тану. Түгәрәк өстәлдә шул хакта да сөйләштеләр. Сугыштан соң күп санлы илләр туган илләренә хыянәт итмәгән, әмма шул ук вакытта илләренә кире әйләнеп кайтырга насыйп булмаган солдатларның үлемен таный. Шул рәвешле аларның намуслы булуын дәлилли. Татарстанда да мондый тәҗрибә мөмкин ди белгечләр. Рания Абдрахманова, Вадим Илларионов, Яңа гасыр каналы. Бүген Казанда Шымбай Фест Курчак театрлары фестивале башланды. Ул 4нче тапкыр үткәрелә. Беренчеләрдән булып Мәскәүнең Образцов театры Кар бабай спектаклен күрсәтте. Иртәгә катнашучылар Чәчәкләр фестивале паркында чыгыш ясаячак. Шымбай Фест бер атна дәвам итә. Татарстан һәм Россия театрларыннан кала быел фестивальдә Белоруссиянең Гродно шәһәренең Курчак театрында катнаша. Нинди әсәрләр тәкъдим итәләр соң? Бу хакта Лиана Бахтиева. Театрдан 175 катнашучы фестивальне оештыручы Әкият Курчак театры үзе дә 70ләп чарада булып, Казанга иң-иңнәрен җыя. Башка еллар белән чагыштырганда бу елсы бернинди заявкалар кабул итмәдек. Без үзебез җыйдык, үзебез сайлап җыйдык. Фестиваль Кар бабай спектакле белән ачылды. Аны Мәскәүнең Образцов театры режиссерлары алып килгән. Спектакльдә бары тик бер артист катнаша. Ул курчаклар ярдәмендә мәхәббәт тарихын сөйли. История получается о том, что спектакль Кар бабайның өйдә торган мичкә гашыйк булуы турында. Кыска гомер эчендә дә үз кешеңне табып, саф хисләр кичереп була. Мәгънәсе шуннан гыйбарәт. Быел фестивальгә Россия төбәкләренең әйдәп баручы курчак театрлары килгән. Тамаша балалар өчен генә түгел, 20 спектакльнең 6-сы олылар өчен. Фестивальдә Белоруссиянең Гродно шәһәренең курчак театры да катнаша. Алар Лермонтовның яхшылык һәм явызлык, мәхәббәт тарихын чагылдырган Иблисен алып килгәннәр. Балаларга менә biz ниндер әхлакны, ниндер этик, мораль, ниндер этик нормаларны бирергә тиешбез. Акны ак, караны кара дип әйтергә курыкмыйча, аларга ачык финал күрсәтмәскә иде, чөнки балаларга ниндер тулаем шундый бер бөтен ниндер история кирәк, ниндер тарих бер кирәк һәм әлбәттә шуңа игътибар итәчәкбез. Инде алалар өчен спектакльләргә килгәндә анда төрлечә булырга мөмкин. Спектакльләр Әкият Курчак театрының кече һәм зур залларында Чәчәкләр фестивале паркында уйнала. Көнгә 3 әсәр куелачак. Әкият Курчак театрда 4 спектакль тәкъдим итә. Бу теләмим эшләмим һәм сыр тотмас үрдәк әсәрләре. Фестивальнең ябылу тантанасында тамашачыларга шүрәле яңа фантазия спектаклен тәкъдим итәчәкләр. Шымбай Фест фестивале 28 июньгә кадәр дәвам итә. Лиана Бахтиева, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы. Бүгенге менә шундый хәбәрләр иде. Сәламәт булыгыз. Ну все, мухам кранты! Пленных не брать! Кра от мух! Квартира в Казани от Акбарсдом за 16 692 рубля в месяц в ипотеку под 0,01%. Акбарсдом. Дом там, где мы. 2022 ел Идел буе Болгар дәүләтендә рәсми рәвештә ислам динен кабул итүнең 1100 еллыгы белән истәлекле. Әлеге тарихи вакыйга уңаеннан изге Болгар җире 1100 дин әһелен, милли лидерларны, Россия төбәкләрендәге бөтен дөнья татар конгрессы активистларын, дөньяның дистәләгән иленнән кунакларны үзенә җыйды. Бәйрәмнең иң тәэсирле чарасы ул күмәкләшеп дуга кылу булды. Открытие магазина «Белка». Теперь 2 этажа. Скидки до 70%. Татарстан 7. Обувной шкаф «Айрон» сэкономит место и сохранит порядок в вашей прихожей. Гарантия 10 лет. Проспект Хусейна Ямашева, 93, торговый комплекс «Савиново», 2 этаж. Российский исламский институт объявляет прием по следующим направлениям: журналистика, лингвистика, теология. Исәмсез эфирда һава торышы чыгарылышым. Сезнең ганәшенең мәгълүматыннан башлыйбыз. Кухня гарнитурасы яки шкаф купе сезнең индивидуаль размерлар буенча. Данил Майстер сезнең һәр теләкне исәпкә алачак. Бары тик июнь азагына кадәр үлчәү, китерү, кирәкле этажга күтәрү һәм җыеп бирү бушлай. Тулырак мәгълүмат 260-766 телефоны буенча. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта Бөгелмә Баулы Азнакай Әлмәттә алмашынучан болытлы һава 22 градус җылы.
Төньяк көнчыгыштан Түбән Кама, Яршалы, Алабугада урыны белән яңгыр, температура 21 градус. Төньяктан Актаныш, Агржи, Менделеевскида кыска вакытлы яңгыр көтелә, 20 градуска кадәр җылы. Төньяк көнбатыштан Арча, Кукмара, Балтачта явым-төшемнәр, җылылык нибары 18 градус. Көньяк көнбатышта Болгар-Буа, Чүпрәлдә болытлы, яңгыр явачак, температура 21 градус. Шистә, Нурлат, Мамадышта болытлы, шулай ук яңгыр көтелә, 20 градус җылы. Алдагы көннәрдә шулай ук тотрыксыз һава торышы саклана. Мәркәзебез Казанда аязучан болытлы һава урыны белән кыска вакытлы яңгыр явачак. Температура көндез 17-19 градус җылы, җил көнчыгыштан уртача тизлектә яңгыр вакытында көчәя. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 738 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 77%, җирнең магнит кыры тыныч. Һава торышы турында әлегә менә шулар иде, безнең каналда калыгыз.